Бүген 2 апрель көнне үзенең матур туган көнен кадерле апабыз, яраткан Алма апабыз Мавлютова Равилә Шамил кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән котлап, без аңа иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. Газиз кешебез 1958 елның 2 апрелендә дөньяга аваз салган. Олыгаеп, мәхәббәтен очратып, матур гаиләләрен кордылар. Киләчәккә якты өметләр баглап, берсе артыннан берсе ике уллары Илдар һәм Ринатны дөньяга тудырдылар. Әмма озак анарга, парлы канат кагарга язмаган була. Бер ялгызы диярлек, шушы улларына әни дә, әти дә булып, аларны аяк өскә бастырды. Хезмәте аның ак күлдә сәүдә тармагында үтте. Төгәллекне ул үз гомерендә дә яратты. Начар кешеләрне янәшәсенә китермәде, яхшылары үзләре аның янына тартылдылар. Башкача була да алмый. Апабыз бик матур холыклы кеше ул. Уңганлыгы, тырышлыгы аркасында тормышы бөтен, Аллага шөкер. Нәрсә дисәләр дә, минем апам кебек туган җанлы затлар берәүдә дә юктыр. Әгәр дә миңа ярдәм кирәксә, җилтерәтеп утырып килеп тә җитә, барысын да эшләп тә бирә. Хәтта бер дә белмәгән кешегә дә ярдәм кулын суза, аңа булыша. Аның кебек олы җанлы, киң күңелле, сабыр, уңган, пөхтә булып булмастыр. Я Раббым, калган тормышында да апама һәм аның гаиләсенә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсәң иде. Апам әти-әнигә, әби-бабайларга, туган-тумачаларга дуга кылып, михрбанлы, шәфкатьле, илгә һәм кешеләргә файдалы булып яшәсен иде. Аллаһым, син моңа үзеңнең ризалыгыңны насыйп итсәң иде. Әй апам, шиксез рәхмәт сиңа. Якты чырай, җылы сүзеңә. Бәхет чаткылары һич сүнмәсен. Нур балкысын көләш йөзендә. Олы җанлы, изге, саф йөрәкле, мәрхәмәтле, газиз кешем син. Сеңерем дип, төпле киңәш биреп, ярдәм итеп һәр чак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен. Апам минем, терәгем. Тормышың тыныч, матур булсын. Чын күңелдән сиңа теләгем. Хөрмәтле Равилә Шамиловна, туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Музыкаль бүләк бары сезнең өчен яңгырый. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны оныт, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
Turmuş yollarında bir köp güç kirek Yürekteki cırını jirge taratıp Jırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatlık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatlık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülaklar Çana köngülden çıkan Matur tilaklar Şatılık ta kaygıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan